Assalamu alaikum muhtaram millettaşlar. Siz Tatarlar tapşırığını qarıyısınız. Bugün 26 aprel büyük şairimiz Abdulla Tuqay'ın tuğan günü. Respublikamızda ol tuğan tül günü. Bugün gün her qaysımızın köngülinde ayrım orın bilip tura. Tapşırığımız şul haqta. Республикабызда туған тіл күні. Салқын жел де, құйып яуған яңғыр да бүгінгі күннің дәртін, рухын, матырлығын юққа шығара алмайды. Бүгін татар халқының ғұрырлығы, бүйік шағыребіз, Ғабдулла Тоқайның туған күні. Ульяновскида Тоқай әсерлеріне бағышланған рәсімлер конкурсы. Рәсімлер елден ел көбейе барса да, шумысы біраз бірші, география тарайабая. Ижау яшьләре Тоқайны ололай. Ғабдулла Тоқайның шығырларын сүйләп, ұқып үстік. Әти Шүрәлі әкетін яттан біләйді, яттан сүйлейді бізге бәлікі шақытта. Ескі шәһәрде яшәуші татарлар білән ұшырашу. Әдір біз мұнда ескі шәһәрде туған балаларға да татар тіліні үйретірге. Курс ашарға ұрашамыз, мектеп ашарға ұрашамыз. Тапшыруымыз ақырында тарихи ватан сәхифесі. Халқыбыздың ғұрырлығы, бейік шағиріміз Ғабдулла Тоқайның туына бүгін 132 ел. Татарлар күпләп яшәуші Россия түбәкләрінде, шет елдерде бұл күнні еске алу кешелері, шиғриет бәйрәмләре ұза. Халқыбыз бейік ұлын зурлап, аның алдында баш ие. Қазанда Мұса Жәлел есімдегі опера һәм балет театры қаршында орнашқан Ғабдулла Тоқай һәйкәле янында һәр йылдағыша шиғриет бәйрәме гөрләде. Сөз Гүлия Садыйқоваға. Әлік бүтін дүнияда бар бір ем бүгін, нәрседен бұ мен білен, бәйрем бүгін, бәйрем бүгін. Салқын жел де, құйып яуған яңғыр да бүгінгі күннің дәртін, рухын, матырлығын юққа шығара алмай. Бүгін татар халқының ғұрырлығы, бүйік шағиріміз, Ғабдулла Тоқайның туған күні. Халық һәйкәл янында шешәкләр сала, жырлар жырлай, шығырларын оқи, тыңлай. Рәхмитов, әйтегіз әлі, шушы күн сіздің көңіліңізден нинди хисләр тудыра, сіздің үшін нинди күн ол? Тоқай күннәрін күтіп алам. Чөнки бұл біздің байлығымыз, бұл біздің тіліміз, бұл біздің дініміз, бұл біздің бүтінісі Тоқай білән бәйләнгән. Деп ойлыйм, чөнки бүтін халықның да менә мондай шағирләре юқ. Бүген инде бүтін халық, бүтін татар халқы тілі өчен көрәшергә тиеш. Біз сөйләшмәсәк, ғаиләбездә сөйләшмәсәк, балалар белән сөйләшмәсәк, телебез югалырга мөмкин. Менә телебезне сакларга кирәк. Телебез Тоқай сакланса, телебез саклана әле ул Аллаһа бирсәт. Безнең әле менә матбугатыбыз да бүген Тоқай сүзләре белән яшәй. Әйтә алмаган сүзләрне Тоқай яшәй иттерәбез. Үзебез бире бетә алмаган әйберләрне без Тоқай сүзләре белән. Ул безнең бүген яклаучыбыз да, таклаучыбыз да, һәм киләчәккә иртишебез дә. Тоқай үлчәменә үзеңне куеп карарга кирәк, күпме дәрәҗәдә. Һәм Тоқайның 2 яшын яшәп, үзем ул кадәр эшләй алдыммы дип борчылып та куясың. Күлем ягыннан әлбәттә күп эшләнгән барыбызны, ләкин мәгънә ишке тирәнлек фикер ягыннан күпме дәрәҗәдә эшләнгән. Менә монысы инде вакыт үзе карар киләчәктә. Моны без әйтә алмыйбыз әлбәттә. Нәкъ менә һәр милләтне бөтен дөньяга аның бүйік шахыстары таныта. Тоқайыбыз әлігі бүйік вазифаның өтей. Тоқай енәшесінде болған башқа бүйіклері біздің де ісімін, аларының ішендеген демек біз қатырға түшірге, һәм бүгінгі біз білән бірге келешекке алып барырға тиеш. Біз мүмкіншілік болған сайын харионы әлігі мейданға келеміз, һәм Тоқайының көп язушыларын көріп тыңлаймыз. Тоқай бұл білән ғұрырланамыз бектеген. Татар бұлымыз білән бекте ғұрырланамыз. Бүгінгі шарада келген қонақлар шет елдерден тарихи отанларын сағынып қайтқан милләттәшләребіз де бар еді. Таныр әфенді Мұрат Румыниядан. Бүгін Қазанға келіп, менім аятымдан ең гүзел күнлерінден бірсідір. Белкі де ең гүзел, чүнкі бүгін мен қалқымын арасында ман, қалқымын ортасында табыламан.
hem bu münasebet men bizim Eminescu'nun şiirinden bir şiir okudum. Gayet gayet memnun man bu yerge gelgenimi, Kazan'a gelgenimi. Birinci tapır mı Kazan'da? Birinci kere geldim, Sıp'ta geldim. Kazan'ı gördüm. Kazan'ın koşağı yoktur. Koşağı, dünyada koşağı yok. O kadar köp süydüm. Kuchağı degen sözü tiñe, Kazan'a tiñner yoktur dey tanır efendi. Tarihi vatan her kimge kadirli izgi şul. Tatarstan tuğan tel, ana tel uşağı bit. Kızganış bugünkü vaziyet şatlanırlık tügel. Bu şairlerinin şığışlarında da şağılış taptı. Tuğan tilin kim tilenip sırap yeri? Mangaylarda bizning kimler yalası? Kırşa bulup canını kısa, şik sızığı. Tatar idi, İdil Ural arası. Bugün mene senin haykalini şeşek yiyemiz biz. Şeşek. Bilesin mi Tukay? Bizning millet ışpışmak hem şekşek buğay. Hem tübetey buğay, koyşak. Şınlap da mene hazırgı vaxtta Tatar tili, Tatar milleti turunda söylegende kubrek şekşek, üşpüşmak, tübetey gine diler. Aslında bizden büyük Tukayımız var. Tukaydan son kilgen tağın yana buğun şagirlerimiz var. Başka talantlı kişilerimiz var. Mene bugünge Tukay beyremi, Tuğan tül beyremi, şularının barısında şuşu meydanda jirga tiyişidi deyip Uylayım ben, lakin kızganışka karşı belkim hava tırışı tesiridir, halık big boss. Lakin kileşekte biz ümitlenebiz bu meydan artılır. Halkımız Tukay yanına, hem bizim milleti yanına, tili yanına çıkardı bulayım. Шулайык бу күнне Муса Жәлил исемендәге Татар академия дәүләт опера һәм балет театрында Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премияләрен тапшыру тантанасы узды. Быел Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге гамәлгә куелуга 60 ел. Быел әлеге бүләккә Кара урманда кара песи, повестьлар һәм хикәяләр, Игезәкләр йолдызлыгы, романнар китаплары өчен Камил Кәримов Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның милли хәзинәләрен һәм тарихи мирасын саклап калуга керткән өлеше өчен Таттелеком иҗат төркеме Лотфулла Шафигуллин һәм Рустам Закуанов Белые холсты Народа Поволжья дигән хезмәте өчен Михаил Кузнецов ия булдылар. Без милләтебезне ата-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләрне, мирасны сакларга тиеш. Әлбәттә, бу эшкә тырышлык кирәк. Безгә бергә булырга кирәк. Һәм үзебезнең милләтне һәм телебезне саклар өчен күп хезмәт кертергә кирәк. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Казан. Тукай әсәрләре минем күңелемдә. Бүген Ульяновскида шундый исем белән узучы балалар рәсемнәре конкурсына йомгак ясалды. 7-нче ел рәттән оештырылучы әлеге бәйгегә быел 200-дән артык бала үзенең эшен тәкъдим итте. Шунысы игътибарга лаек, ел саен узучы әлеге иҗади конкурста татар балалары белән бергә башка милләт вәкилләре дә бик теләп катнаша. Шулай ук Сембердә Тукай көннәренә багышлап мәктәп укучылары арасында инша язу һәм китапханәләрдә сәнгатьле уку буенча да ярышлар үтте. Боларның барысы хакында да Ульяновскидан үз хәбәрчебез Рәмис Сафин җиткерер. Песенка алая выпьете, хвала бы звать кеткен. Сиды кикенцы казака, чачака тым же кеткен. Сембер түбегендә Габдулла Тукай туган көненә багышлап ел саен бик күп чаралар уздырылып килсә дә, шигырьләрне сәнгатьле итеп укучылар бәйгесе быел тәүге тапкыр гына уза. Бу бәйгедә балалар бакчаларына йөрүче сабыйлар һәм мәктәп укучылары катнашты. Кырда ике шәкерткә һич тә уйнап туймыйлар. Бер-беренең башына бар шәк бәрәп уйныйлар. Кызып киткәч, кинәткене, берсе таяк алган ди. Сугуы булган, таше, аксап булып калган ди. Бүгенге бәйге төбәкнең татар автономиясе белән шәһәр мәгариф идарәсенең чираттагы уртак проекты. Шагыйребезне мин укучылар арасында таратасым килде. Укучылар арасында гына түгел, әти-әниләргә аның турында белдерәсебез килде. Шуңа күрә менә бу без шигырьләр конкурсын игълан иттек.
Мене мектеп укучылары, хәтта балалар бакчасыннан балалар рәхәтләнеп шушы конкурста катнаштылар, бик күп шигырьләр ирендиләр. Быел беренче кат үтүче шигырь бәйрәмендә башлыча Ульян шәһәре мәктәпләрендә укучы балалар катнашты. Татар телен бары тик дәрестән тыш чараларда һәм түгәрәкләрдә генә өйрәнүчеләр өчен бу җитди сынау булды. Рус мохитендә яшәп, рус мәктәбендә укыган балаларга авыррак өйрәнү. Шулай булуга карамастан, менә монда килеп, бу кишәгә килеп, шигырьләрне тыңлап, аның иҗатын өйрәнеп утыру балалар өчен зур батырлык. Әмнә бу кадрларны без Ульян өлкәсенең татар мәдәният үзәгендә төшердек. Монда жюри әгъзалары Тукай әсәрләре минем күңелемдә дигән рәсем конкурсына җибәрелгән эшләргә йомгак ясау белән мәшгул. Рәсемнәр елдан ел күбәя барса да, шунысы бераз бер ши, география тарая бая елдан ел. Быел, мәсәлән, Ульян шәһәреннән рәсемнәр бик күп килде. Алар арасында башка милләт балалары бик актив катнаша татар балаларына караганга. Үзәк җитәкчелеге соңгы елларда үзләренең төп эше булган мәдәният һәм сәнгать мәсьәләләре белән генә түгел, ә балаларны татар мохитенә тарту, аларны ана телендә аралаштыру буенча да зур эш алып бара. Әле күптән түгел генә Карсун да эшләп килүче балалар рәсем сәнгате мәктәбенең пласты исемендәге татар балаларының рәсемнәре конкурсы булды. Ә инде иң көтелгәне билгеле, үзебезнең Габдулла Тукайның туган көненә багышланган Тукай әсәрләре минем күңелемдә дигән шушы рәсем конкурсы. Мәктәпләр, татар мәдәният үзәге һәм җирле автономияның уртак эш нәтиҗәләре дә күркәм. Балаларның эшләре елдан-ел уңышлырак һәм эчтәлеклерәк килеп чыга. Рәсемнәрдә милли тематикага да зур урын бирелә. Мин кеҗә белән саратны җигетләр дип уйлыйдырым. Ә бу кыска ясаган. Кеҗә бит инде ирке шу, шуңа күрә бу сары хатын кыз. Ал япкыч белән тегесе ди. Татар шәйт. Ал япкыч та ни? Бу елны күрдегезме, сез игътибар иттегезме? Нигә? Атрибутикага игътибар биргәннәр. Бөтен сенә түбәте, бөтен сенә калфат кигереп чыкканнар. В этом году вообще нет почти срисованных, да, дети поняли. Я к этому почему стремлюсь, чтобы дети как-то подходили к своему творческому образованию чисто творчески, не взгляд там, откуда-то что-то срисовать, а свой подход. А почему вот мы, художники-профессионалы, удивляемся, когда видим вот эти работы, да, потому что мы это уже не сможем, а у них еще свой взгляд. Менә бу минутларда өлкәнең татар мәдәният үзәгендә бер ай дәвамында барган иҗади конкурсларга йомгак ясау бара. Биредә җиңүчеләрне бүләкләделәр. Алар арасында 3 яшьлек Сабидан алып, 17 яшьлек егет һәм кызларга кадәр бар. Татарлардан тыш әлеге бәйгедә башка милләт балаларының да катнашуы Габдулла Тукайның иҗаты күпләрне кызыксындыру хакында сөйли. Ләкин ни кызганыч, быелгы конкурста татарлар күпләп яши торган Иске Кулатка районыннан һәм Димитровград шәһәрендәге бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукай исемен йөрткән татар мәктәбеннән бер генә эштә килмәгән. Без бу конкурсны һәр елны көтеп алабыз. Менә бүген без мәдәни үзәктә бүләк алу тантанасында без Тукай әсәрләре минем күңелемдә дигән рәсемнәр бәйгесендә минем укучым бүген икенче урын алды. Ашбай шигырьләр конкурсында сертификат алды һәм безнең сочинениелар конкурсында алды беренче, икенче урыннарны. Менә бу шундый бәйгеләр безнең укучыларның иҗади сәләтләрен үстерүгә бик зур ярдәм итә. Менә шундый чараларның уздырылуы безнең шәһәребездә бик әһәмиятле. Балалар өчен дә, укучылар өчен дә, ата-аналар өчен дә. Ә нәтиҗәләргә килгәндә, сәнгатьле силәм ярышында беренчелекне Ульянскидан Илгиз Чумаев белән Илнар Низамовлар алды. Иншалар язучылар арасында Николаевка районыннан Мәрьям Рахмаева белән Ульянскидан Регина Хабибуллинага тиңнәр табылмады. Тукай әсәрләре минем күңелемдә дип аталган өлкә рәсем конкурсында рус кызы Анастасия Бровина җиңеп чыкты. Аларга Габдулла Тукай китаплары, аның җырлары язылган дисклар бүләк ителде. Ульян өлкәсеннән Рамистафин, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программа безнең икенче өлешендә. Ижау яшьләре Тукайны олылый. Габдулла Тукайның шигырьләрен сөйләп укып үстек. Әти Шүрәле әкиятын яттан белә иде, яттан сөйли иде безгә бәлки шакытта. Иске шәһәрдә яшәүче татарлар белән очрашу. Хәзер без монда Иске шәһәрдә туган балаларга да татар телен өйрәтергә курс ачарга урашабыз, мәктәп ачарга урашабыз. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе.
İcav yaşları da Min Tatarça Sileşem Aksisi Unayından Fatırnik'a cildi. Şaranın sikli şağıribiz Abdullah Tukay'a, onun icatın barlağı'a bağışladılar. Mühit tədiri soylanılgan Şara Kitabxanede şağırının kitaplarından tırgan kurgazmaz alında uzdı. Yaşlar Tukay'ını bile yarata uqiydi Fatırnik'ta bulup qaytkan uz haberçileribiz. Библиотында татар яшьләре фатирнигы, нозлыгы ул баштанганчы Габдулла Тукай әкиятләрен сорый, кичкенәдән ярата, суанасын хәтта яттан да белә. Шуны видеога яздырып, быел социалистларда яңа җыр газетасы оештырган бәйгедә катнаша. Гөләне әнигә укыттыра идем, һәм гел әни белән әти Габдулла Тукайның шигырьләрен сөйләп укып үстек. Әти Şurali əkiyyətin yattan biləydi, yattan siliydi bizgə bəlkə şaqıtta. Videoya yazdırğanda bülmədə birgə yaşayışıq, iptəş qızım var idi. Ola itə, nəndə əkiyyət uqisimsin, deyim, mənə də siləli dey. Mənə ol Rus qızı xəm, ol da özü üçün Tukayını açdı. Şu kişini biz ikə birgə Qabdulla Tukayının əkiyyətlərini uqa bitirdik. Dilmiyim, qanman qayar, qanman dayar. Шағыр көңілінде қыш болмайда қар яумай. Марат Мамадыш районының Урта Кирмен ауылынан ижауда табиплыққа оқи. Шет шәһәрге иеленіп кенә килә. Татар яшьләре белән дуслашып, оралашып китүгә яраткан шағыры сәбәпче. Аңа багышланган чарадан ничек читтә каласың ди. Бүгенге көндә аның шигырьләрен укырга вакыт азрак, ләкин буш вакытта Тукай шигырьләрен укырга тырышам. Хәзер интернет заманы булгач инде күбрәк интернеттан ашып укыйм. Шулай итеп Özüme, күңілеме азы қалам. Өзім Башқұртстаннан боларақ, мәктепте оқығанда, мәктеп иларында, мен башқұрт тілін туған тіл етіп оқығанға көре, Ғабдулла Тукайны біз мәктеп иларында өттірге тұры келмәді. Шуңа көре мені мен әлі татар тілін, татар әдәбиетін тартылы бірақ, татар язушыларына иқтибарым нығайды. Шуңа көре Ғабдулла Тукайны әлі шығырларын оқи башладым. Аның менә миңа үземә үземнең күңелемә яткан шигыры яз галәмәтләре дигән. Шулай итеп бойда Тукай аенда кемдер үзе өчен аны аша, кемдер хәтерендә яңарта. Аның шигырьләре шул кадәр халыкчан театрга багышланган 10 ел элек ятлаган идем. Онытылмый ди Фазыл Майдуллин. Үзе Тукай яшында булган егетне шагыйрьнең әдәби мирасы сукландыра, язмышы сызландыра. Шигырьләр бик матур, менә милләт өчен бик актуаль. Бик мөһим шигырьләр язган Тукай минем өчен шагыйр, иң беренче урында шагыйр. Биографиясында укыган бар, күз яшьләрсез укып булмайдыр дип уйлыйм инде. Мин ничә ел Тукай ойлыгы үткәрсәм дә, балаларга сөйләгәндә дә, олыларга сөйләгәндә дә күзләремә яш килә. Аның теге исемдә калганнар дигән автобиографик әсәреннән әнисен күмгән вакытта әнисенең җеназасын алып киткәндә ничек итеп аның үзгәләнеп кычкырып артыннан йөгереп баруын тасвирлаган урыннары минем күңелемә бик нык тәэсир итә. Рәмзия Гыззатуллинаның кулында шулай ук шагыйрьнең тормыш юлы турында 1957 елда басылган китап, аны кадерләп саклыйлар. Узган гасыр урталарында нәшер ителгән тагын берсе, иҗаты турындагысы рус телендә. Шулай кадерле, игә бирелми, бары биредә укырга була. Татар, рус, инглиз телендәге җыентыкларына удмуртчасы да өстәлде. Җирле шагыйрь Вячеслав Арсергий тәрҗемә итте. Тукайның бакыйлыкка күчүенә гасырдан артык. Ул бездән ерагаймый. Яшьләр белән укый икән, якын аягына бара. Жадан Фәнзия Зейдинова татарлар тапшыруы. Хәзер юлыбыз Төркиягә. Бирдә яшәүче милләттәшләребез дә Габдулла Тукай истәлеген саклап яшиләр. Анкара шәһәрендә һәйкәл бар, баш кала урамнарының берсе бөек шагыйрыбызның исемен йөртә. Габдулла Тукайның туган көне уңайыннан татарлар тапшыруы Иске шәһәр татар милли оешмасына сәяхәт итәргә булды. Иске шәһәр Төркиядә яшәүче татарлар өчен айрым бер урын билеп тора. Сүз хәбәрчебез Илсур Нафиховка.
Бик шағырбыз Габдулла Туқайның туған күн алдынан татарлар редакциясы Иске шәһәр милли ұйышмасына саяхат итергә булды. Иске шәһәр Түркия татарлары өчен айрым бер роль уйный. Татар милли ұйышмасы да актив эшләүен дәвам итә. Хәзерге ұйышманың бинасы Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңниханов ярдәме белән 2013 елда тантаналы һәм көтелгән вакыйга буларак ачылды. Тарихи әһәмиятен аңлар өчен без татар милли ұйышмасы әгъзалары белән күрешә алдык. Ұйышманың үткәне, бүгенгесе билгеләнде. Мөхтәрәм милләттәшебез Вахит Ирдәм үзенең татар телен өйрәнү тәҗрибәсе белән уртаклашып, яшьләрнең бу мәсьәләдә каршылашкан авырлыкларын да аңлатып китте. Татар телен без авылларда өйрәндек. Төркиядә татар мәктәпләре юк. Без авылда инде 7 яшенә кадәр татарча сөйләшәдек, төркчә белмидер ике. Шәһәрдә туган балалар, Иске шәһәр каласында алар әз белә. Без авылда өйрәнгән өчен әниләрдән, әтиләрдән Biz инде 50 yıl, 60 yıl yaşayan sayın şolay Tatar teli devam ite Türkiye'de. Hazır biz bunda İskender'de tuğan balalarga da Tatar telini iletirge kurs açarga uğraşabız, mektep açarga uğraşabız. Татар милли ойышмасы актив эшлеклесе Якуб әфәнде Акчура белән уздырылган чаралар турында фикерләрен алды. Үзенең тамырлары белән дә таныштырып китте. Әти ягы билгеле түгел, чөнки алар бик кичкенә вакытта чыкканнар. Rusya'dan inalda Suriye'nin Şam şehrine Damaskus tipiyle anda barganlar eni yağı Lenegorsk rayonu Sarabikul avulu ilik ismi Ebi avulu bulgan andan çıkıp kilgenler. Иске шәһәрдә Татарстан Республикасыннан килгән студентлар да белем ала. Шул ук вакытта үзләренең тамырларын онытмыйча татар милли ойышмасының чараларында да катнашырга тырышалар. Гаиләмне, туган Ауылымны, дусларымны, ризыкларны, иң яраткан ризыкларым да бар инде, аларны бик нык сагынам. Һәм әлбәттә татар телен. Татар милләте өчен үзенчәлеген, тарихи үткәнен, мәдәниятен саклау һәр вакытта мөһим бер максат. Милләтебез аталарыбыздан калган мирасны дөньяның төрле якларында үстерергә һәм алдагы буыннарга җиткерергә тырыша. Тарихыбызны белик һәм саклык җәмәгать. Ильсур Нафиков, Касим Нурдинов, татарлар, Иске шәһәр, Төркия. Казанның тарихи биналары, истәлекле урыннары хакында сөйләүебезне дәвам итәбез. Бүген без сезне башкалабыздагы Габдулла Туқай һәйкәлләре белән таныштырырбыз. Игътибарыгызга тарихи ватан сәхифәсе. Татар халкының бөек шагыйре Габдулла Туқайга һәйкәл Казанның Габдулла Туқай исемендәге скверында, шәһәрнең Вахитов районы Пушкин урамында урнашкан. Һәйкәлнең авторлары скульпторлар Садри Ахунов, Лев Кербель һәм Лев Писаревский. Архитектора Леонид Павлов. Скульптура бронза һәм граниттан эшләнелгән. Шагыйрьнең кулында ачык китап, карашы еракка, киләчәккә тибелгән. Һәйкәл 1958 елда ачыла. Бүген биредә шигыр кичәләре, искә алу чаралары уза. И матурдын, һәркемнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Казанда Габдулла Туқайга куйылган тагын бер һәйкәл Муса Җәлил исемендәге Татар академия дәүләт опера һәм балет театры каршында. Һәйкәлнең скульпторы Шулик куйылган вакытта 1956 елда һәйкәлне бетоннан куялар. 2005 елда ул бронзадан ясатылып
кире үз орнына баса. Әлеге хайкәл янында һәр йылны 26 апрельдә Ғабдулла Туғайның туған күнендә шиғриәт бәйрәме уза. Құрметті тамашачылар, тапшыруыбызны Туғай сүзләр білен тамамлайбыз. Күңіл бірлән сиям бәқтін татарының. Татар бәқті шын мен жан атармын. Татар бит мен. Үзім дә шын татармын. Үз халқымнан, милли тамырларынан айрылса, кіші туған жерімдә дә ят бола. Милләтті бізін сақлық, яқлық, келешекті болық. Исәнімен яшәгіз.